Келеш авылында туып үскән әти-әниемнең нәсел тарихы бик бай. Мин аларны өйрәнеп, балаларыма тапшырам. Чөнки тарих белмәгәннең киләчәге юк. Бу минем бурычым дип саныйм. Үзегез дә карап китегез. Үткәне белән бүгенгегә күпер салганнар гына матур киләчәк төзи ала. Чөнки ата-бабаларын, гырыф-гадәтләрен, телен белә. Тамырлары булганнарның гына рухы нык, балаларын да әнә шулай тәрбияләячәк. Тәтеш районы Келәш авылыннан Алина Йосыпова әнә шундыйлардан. Әбисе нигезен музейга әйләндереп, бөтен авылны туган итеп яши белә ул. Зәринә белән Сәминә өчен иң кадерле әйбер ул Коръән савыты. Аны карт бабалары Сөнгатулла беренче бөтен дөнья сугышыннан алып кайта. Кадерле ядкәр. Bağrım zine